поздравление, женский день. Именно так сегодня воспринимается 8 марта. Но праздник этот довольно суровый и связан с гражданскими правами женщин. Они буквально боролись за это в начале 20 века. Одной из таких татарских активисток была Зухра Байымбетова. Она родилась в Уфе в 1899 году, работала учительницей, а после революции была в числе организаторов всевозможных женских организаций при советах. В свои 20 с небольшим лет она была уже членом правительства ТССР. Об этой удивительной женщине нам сегодня расскажет Тамина Ханым Бектемирова, кандидат исторических наук, известный специалист по истории татарского женского движения. Тамина Ханым, исәнмесез? Сіз бит инде Зухра Байымбетованы белгән кеше, күреп белгән кеше, менә беренче очрашу ничегрәк булды, кайда булды? Шуның турында тәфсилләп. Зөһрә апа турында күңелемдә иң матур, иң якты истәлекләр саклана. Минем диссертациямның темасы деятельность партийных организаций Среднего Поволжья по вовлечению женщины в социалистическое строительство дигән темага диссертациям. Шуннан хатын-кызлар хәрәкәтенә кіріп китәсем килде, чөнки мин сугыш чоры баласы, біз әниләр үстергән, аларга да хөрмәт йөзеннән микән шушы хатын-кызлар темасын сайладым. Вера Николаевна Смирнова Казанда Казан университетында укыткан хатын шушы теманы тәкъдим итте. Мин бик рәхәтләнеп риза булдым. Һәм миңа әйттеләр, бу хәрәкәтнең башында, менә шушы хатын-кызларны социалистик төзелешкә тартуның хәрәкәтенең башында торган хатын Мәскәүдә исән бит әле. Миңа әйттеләр Ванькованы, Нина Андреянова. Бу 75-76 еллар. Шуннан соң хәзер мин Ваньковага хат яздым. Мөнир Абдуллина Сайдашевадан адресын алдым да, мен әйтәм, сез кемнәрне беләсез, кемнәрне тәкъдим итәсез, алар әлдә Мәскәүдә бар дип әйтәләр. Зарифа апа Токубитованың да, аннан соң тагын кемнәрне беләсез. Монда мен әйтәм, Зайнуллина Мәриям апа аны да беләсез дип, аңа хат язгач, ул миңа булай диде. Мәскәүдә диде, яши Зөһрә Байымбетова, әмма сез аны янына барып тормагыз, аның аягы аксак, үзе чукрак, күзе дә җүнләп күрми, сез аны янына бармагыз диде. Презентация ясап. Хәзер шул бу мине итеп үстереп җибәрде бит инде. Хәзер мондагы архив материалларын карыйм. Аннан соң На новом пути дигән газетада бар иде. Зөһрә апаның анда хатын-кызлар хәрәкәте турында менә дигән мәкаләсе дә бар. Аннан соң Зөһрә апаның төрле отчетлар язган. Аның язуының матурлыгы, анда язу мин электә күргәнем булмады, хәзер дә күргәнем юк. Шушы кадәр каллиграфия кагыйдәләренең бөтенесенә туры килгән матур язу. Мин Аллага тапшырып, бисмиллahны әйтеп тоттым да Зөһрә апага хат яздым. Зөһрә апа миңа җавап бирмәде. Ну адресы бар. Хәзер Мәскәүгә архивка баргач, нәрсә булса да булыр дип киттем. Матвеевский урамында торадыр юл. Киностудиядан ерак түгел икән. Хәзер ишекне ачты. Ишекне ачкач, кирдем дә авызымны ачып карап калдым. Шул кадәр матур Крепдишин күлмәктән. Ул мин киләсен белмәде бит. Мин аңа фәлән вакытта киләм дип язмадым. Аннан соң инде килергә рөхсәт сорап, язган хатыма да җавап бирмәде бит инде. Бик матур прическа ясаган. Крепдишин күлмәктән ялт иткән квартирасы. Мин авызымны ачтым да карап торам. Бу күлеп җибәрде. Аңладым хәзер. Сез Андрей нигә Ваньковага хат язгансыздыр. Минем турыда сорап, ул сезгә мине чукрак, аксак һәм башкаларны да әйтеп язгандыр, килеп җирмә дип язгансыз. Әйе шул дидем мин. Әйе шул Зөһрә апа дидем. Шуннан икебез дә килеп җибәрдек. Менә шушы килү атмосферасы икебез дә якын әйтеп җибәрде. Зөһрә апа үзенең кайда туганын, Башкортстанда туганын. Аннан соң инде Башкортстанда әтисе татар. Ул алтын приискаларында эшләгән. Ни телдә сөйләштегез? Saf татар телендә. Saf татар телендә мине иң гаҗәпләндергәне Казанда чыккан bütün газета, журналлар аның өстәлендә ята. Менә шуннан китте. Ни телдә сөйләшкәнсез дип. Әйе. Бераз беләбез бит аның Әйе. Зөһрә Байымбетованың. Аның әтисе Әхтәм Зиһангир улы, ул Мөслимов, аның Әйе, татар кешесе. Чыгышы белән Уфа язы Салих авылында туган кеше дип яза инде, ярлы эшче. Бу аның официаль биографиясендә. Әнисен ул яза Фәрхи Вәлиулла кызы Рахманкулованың башкорт дип яза. Ул чыгышы белән инде Сорт Чишмә авылы, Стәрлетамак уезы, хәзерге ул Кырмыскалы районы.
Бул Кырмыскалы районунда да бит татарлар көплөп яши, менин билүүмчө энди мына бул биографияда сөз башкырт сословиеси турында бармады мекен? Эмне үчүн мына ул энисин башкырт кишиси деп көрсөтүп, этисин татар деп мына Зухра ханым үзе бул хакта ничегерәк Bu haqda bizning сөйләшкән булды. Зөһрә апа, мин әйтәм, сез үзегезне миңа Мөслимова, татар кызы дип әйтәсез. Нишләп сез менә бер истәлек язган вакытта башкырт дип үзегезне шулай башкырт дип атагансыз? Мин аны уңайсыз булса да әйтим инде хәзер Зөһрә апа булай диде. Татарстанга сеңнем минем күп кешем кирде. Мин генә түгел. Бер мин генә түгел. Безне хәзер Татарстан бер мәртәбә чакырды, бер мәртәбә. Шунда хәтта миңа сөйләргә дә сүз бирмәделәр, мин үзем сүз сорап алдым диде. Шушы җыелышкан Татарстанның ниндидер юбилейна чакырганнар, менә хәзер хәтеремдә юк инде. Бәлкем ул аны әйткәндер дә. Шунда Татарстан бүтән безне кирәксенмәде сеңлем. Безне чакырмады. Безне Уфага чакыралар башкортлар. Сеңлем менә уч төбендә йөртәләр алар безне. Уч төбендә йөртәләр алар безне. Сеңлем аның картайгачтан бүләкләре дә кызыксындыра икән. Шундый матур бүләкләр бирәләр. Шулай итеп йөртәләр безне. Без бик кадерле кеше булып җирдек. Шуннан безгә сез башкортлар бит инде дип әйткәчнән, шул әйткән бездер инде башкорт дип әйтеп шул кергәндер диде. Югыйсә мин Казанны изенеп сагынам сеңлем диде. Казанда үткән. Шәхси үч кебек буламы? Әйе, шулай аның күңеленә ниндидер бер үпкә кирип калган. Шундан бәлкем аларны сораганнар да, сез башкорт дип, Башкортстаннан булгач башкорт дип әйтегез инде, без сезнең турында язырбыз дигәннәрдер. Әмма Зөһрә апа татар дип саныйдыр үзен. Аның татарлыгы көчле. Татарча гына сөйләшә ди, башкортча бер генә сүз әйткәне дә булмады аны сеңлем миңа. Гомумән революция заманы һәм аңа кадәр булган тормыш турында менә ул ничегрәк сезгә сөйли иде, чөнки менә шулай ук инде биографиясын алсак, мәктәп елларын, ул яза бит инде мәчет каршысында мәктәптә башта укыган, Уфада инде. Анда бик белем ягы сайрак дип яза һәм аннары инде земство училищесында укый, анда да яза, безне укытучылар кимсетәләр иде, татарча сөйләшә. Әйе, миңа сөйләде. Төрле кара буяулар белән генә биргән кебек менә шушы заман. Ансы аңлашыла инде ки. Алай бик каты зарланмады да ул анда. Аны мәктәпкә биргәннәр. Дини мәктәпкә биргәннәр. Шуннан Зөһрә апаның әнисе байларда хезмәт иткән булгач, Фәхри апа аңа байлар әйткәннәр, тормышка яраклы белем бирә торган мәктәпкә бирергә кирәк аны дип. Шуннан соң ул земство каршындагы училищега укырга бирәләр аны шунда. Аннан соң сез инде беләсез, биографиясе белән таныш. Ул училищены битергәч, земство каршындагы училищены битергәч, ул инде укытучылар хәзерли торган. Русча, татарча семинарияга керә. Шуны 16-нчы елда тәмамлый ул. 16-нчы елны тәмамлый һәм Арслан теге Волосындагы Кара Якуб Волосындагы менә шуннан ул әйтте, мин бик каты тырышадыр идем, чөнки интернетта тордым, миңа бушка акча түләмәдем, бушка уйды түләү, уку, шуңа күрә миңа бик каты тырышырга туры килде. Без 30 кеше укый башлаган идек. 6 кеше, мин бөтен фәннәрдән 5 генә укып чыктым. Шуңа күрә мин укытучылар алдында йөзем ак булды диде. Алай зарланып сөйләшмәде ул. Зарланып сөйләшмәде. Монда уку тәртипләреннән бердән бер әйткәне, безне татарча сөйләшергә кушмадылар дигән. Ул истәлекләр аңлашыла инде, 63-нче ел Совет чоры ул. Әйе, бәлкем ул шулай сөйләшергә дә, шулай әйтергә дә кирәк булгандыр. Менә шул Кара Якуб Волосы Арсланова авылында килеп эшли башлаган. Аннан соң инде февраль революциясе булгач, менә шул Арслан авылын әйтеп үтик әле, ул Шишмә районы хәзерге Башкортстанда, шулай ук инде Уфа иязе. Монда бит инде ул мөгаллимә булып килә, бик яшь әле. Анда эшләгән татарлар арасында бит эшләгән хатын-кыз бик сирәк. 17-нче яше. Гомумән авыл халкы аңа ниндирәк мөнәсәбәттә булды икән? Беләсезме? Алар бит инде шулай русча укыгач, рус әдәбияты белән таныш, рус хатыннары арасындагы теге демократия өчен, тигез хокуклык өчен сүзләрне укымыйча калмагандыр Зөһрә апа. Аннан соң анда бит инде беренче империалистик сугыштан шушы мәктәптә эшләгән, элекке мәктәпнең мөдире булып эшләгән кеше дә кайта.
ol kişiler bilen alar менә şuşu хатын kızlar arasında tegiz hukukluluk meselelerini көтәрә каникул вакытында агитатор булып йөри бит инде. Ансы аңлашыла, әміне ғади халық ничек карагансың? Гади халыктан бигрәк ул динчеләрне әйтәдер. Ходай тарафыннан бирелмәгән тигез хукукны сез ничек итеп алып бирмәкче буласыз дигәннәр аңа. Менә шуның белән шу сүз белән безгә ди ярдәм итәр турында ди сүзне әйтергә дә булмый. Безгә каршылыкларны күп очрыйлар иде. Аларның теге хатын кызларны җыйнаганнарында каршылыклар булган анды. Бик рәхәтләнеп эшләргә мөмкин булмаган. Менә шул динчеләр тарафыннан әйтә ул аны. Динчеләр тарафыннан, чөнки тигез хукук мәсьәләләре ул вакыт. Динчеләрне әйтәм, яна шул динчеләрнең тарафыннан булган каршылыклар, булган ансын әйтәдер. Гади хатын кызлар, аларда кушылып киткәнне бар ничек? Мин Ватын беләсезме, гади хатын кызлар аларны тыңлаганнардыр Зөһрәпаны. Чибәр генә 17 яшьлек кыз шушындый яңалыклар турында сөйли, авыл халкы яңалыкка омтылышан içinde. Әмма Зөһрәпа ниткәшеннән алар күтәрелеп тигез хукуклыкны яклап чыкканнардыр дип уйламыйм мин. Чөнки бу шул кадәр искиткеч дөньяда күрелмәгән хәл, хатын кызлар белән ирләрнең бер тигез хукукта булулары. Шуңа күрә Зөһрәпа әллә нәрсә уңышка да ирешкәндер дип әйтә алмыйм мин. Чөнки әнә вакытлы хөкүмәт хатын кызлар белән ирләр бер тигез хукуклы дип декрет кабул иткәннән соң, ул бара Галимҗан Баруди янына 17нче елда. Галимҗан Баруди аңа сөйләп, Галимҗан Барудига сөйләгәннән соң Галимҗан Баруди аңа официаль рәсми кагаз бирә. Чөнки властьлар тарафыннан гына түгел, дин шәригать законнары буенча да хатын кызларның тигез хукукларын сайлап итәбез, яклыйбыз. Һәм бу ханымга, бу кызга менә шушы фәлән вагайны Мөслимова нигә Зөһрәгә шул хатын кызлар арасында эшләргә рөхсәт бирелә дигән биргән. Ул чорда 18 яшь була, ул менә башка авыллар буйлап чыгып китә, агитатор булып менә хатын кызларга теге сайлау хукугы бирелде. Барыгыз ханымнар туташлар сайлауга дип, менә шул кадәр батырлык анда кая булды икән 18 яшьлек балада һәм монда ниндирәк хәлләр булды икән менә шу авыллар буйлап йөргәндә. Ул вакытта беләс, чырына күрә батыр хатын кызлар күп булган бит анда. Искитә, гражданнар сугышында күпме хатын кыз катнашкан? Юк, әгәр алар хәзерлексез булсалар гражданнар сугышына Совет властын яклап китмәгәндә булырлар. Димәк, ул вакытта чырына күрә батыр кызлар күп булганнар. Галимҗан Барудига ярган, ниткән, барган Галимҗан Барудидан ул кагаз сораган. Галимҗан Баруди әйткән, теләсә кемгә барып кунма. Син кыз кеше, сиңа бик тә дигәндәй мондый гайбәт ташлаулары мөмкин дигәч киткән. Менә шушы мулланың йортына бар дип әйтеп Галимҗан Баруди үзе җибәргән, күрсәткән. Шушы адрес буенча дип әйтәм инде. Ул күрсәткән, Галимҗан Баруди күрсәткән йортка барган. Зөһрәпа бу мулланың 5 хатыны бар иде. Аларның гаиләләрендә 5 хатыны бар иде. Алардагы шушы кадәрдә матур мөнәсәбәт иде. Һәрберсе үзенә тиешле эшне башкарадыр. Мин аларның бер-берсенә менә эндәшүләренә дә кадәр сокланып кайттым дип әйтте ул. Менә шуларда йыклаган, аннан соң киткән инде. Арслан авылында ул кемнәрдә турды икән? Анысын сөйләганым да булмады, сөйләтмәдем дә инде, анысын сөйләтмәдем. Зөһрә Мөслимова Байымбетованың аның битендә тормыш иптәше дә бик билгеле шәхес. Гилемдар Султан улы Байымбетов, ул 1886 елда Шакмагыш авылында, Шакмагыш дигән татар авылы инде ул билгеле Башкортстанда туган кеше. Ул Уфадагы Милләт мәҗлесе агзасы да була бит 17 елда, дәүләт эшлеклесе, язучы һәм РКПБның теге татар-башкорт оешмасының үзәк бюросының җитәкчесе булып эшләгән кеше. Менә аларның ничек танышып киткәннәр турында Хәзрәтем 1918 елның 5 майында Зөһрәпа Коммунистлар партиясенә керә. Анда шундый өндәү буенча керә инде ул. Яшьләргә мөрәҗәгать итәләр. Юк. Губерна мөселман комиссариаты ул мөселман бюросы, мөселман секциясе губернада эшли башлый инде революциядән соң. Шуннан яшьләрне алар партияга керергә өндиләр. Зөһрәпа шунда ук барып языла. Бу 5 май 18 елның бик горурланып сөйлидер. Мин Карл Маркс туган көнне партияга кердем дип. Шуннан соң хәзер сайлаулар бара. Мәскәүгә бөтен Россия мөселман
съезді болырға тиеш, андан соң Советлар съезді болырға тиеш. Зөһрә апа шул әйтеп 1918 елның июль айында Советлар Bütün Россия Советларының 5-ші съездына делегат болып сайлана. Шушы губернадан, Уфа губернасынан. Бұлар баралар. Ғилимдар әфәнде белән таныш. Әлі таныш түгел. Шуннан бұлар съездға баралар. Съездда Владимир Ильич Ленин шушы делегатлар алдында чыгыш ясый. Һәм гражданнар соны Советлар хөкүмәтен яклап, сугыш башлана бит инде, гражданнар сугышы бара, Советлар властен яклап сугышка китәргә инде. Bütün делегатларда Свержскийдә тезелеп ята торган, ишеп ята торган 5-нче армиягә язылырга ризалык булып, бөтенесе төялеп китәләр. Свержскийга килеп җитәләр. Монда килеп җитә Троцкийда һәм шушы Свержскийда ул Бөгелмәдә Иша, аның редакциясе Бөгелмәдә була. Шушы Свержскийга килә Гыйлемдар абый Байымбетов. Зөһрә апаны күрә дә гашык була. Аңарчы мөнәсәбәтләре булмаган инде, беренче тапкыр шушында күрәләр инде, аннан өйләнешкәч хәзер әйтәм. Гыйлемдар абый үз канаты астына ала инде Зөһрә апаны җанашым. Бергә булырга, бер аның тирәсендә булырга тырыша инде ул. Әйе, якташлар да. Зөһрә апаны искиткеч бер ярату белән яраткан Гыйлемдар абый. Менә мин алгара китеп әйттем инде. Гыйлемдар миңа шул кадәр итеп матур киемнәр киендерергә тырышадыр иде. Сокланып утыра икән. Үзе алып кайта икән киемнәрне, киендереп Зөһрә апага сокланып утыра икән инде. Менә бер Мөхтәр Мутин белән булган вакыйгамда сөйләсәм ярый торгандыр дип беләм инде. Монда Казанга күчеп тора башлагачыннан театрларга ишергәннәр бит инде. Монда атаклы Мөхтәр Мутин булган. Шул Мөхтәр Мутин Зөһрә апаны киемнәр алып килә торган булган. Театрдан алып килә торган булган. Реквизит. Театр реквизитиннән алып Зөһрә апага шул матур күлмәкләрне киендерә икән дә, син артистка булырга тиеш Зөһрә, син артистка, тумыштан артистка булып тулган. Шуның Гыйлемдар абыйның көнләшкән вакытлары да булган икән. Бер вакытны әйткән, Мөхтәр, тагын бер мәртәбә артистлыкка нитә икән, үгәтләргә киләсен икән, индергә киләсен икән, Зөһрәне ватып чыгарам бит мин. Ул бик каты талантлы артист булган бит инде. Әйеме, аның теге Аттилдән уйнаган күрсәм дип кызын дип сөйләдер. Үзебез куркадыр икти. Аның белән уйнаган Дизимон ролендә уйнаган артистка ничек курыкмагандыр ди. Ул аңа шулай итеп киләдер иде, без куркып утырадыр икти. Шулай итеп Мөхтәр абыйны менә бер көндәшкәнен Гыйлемдар абый шулай сиздергән. Ул гомер буенча матур яшәгәннәрдер дип беләм мин аны. Әнә әйткәнемчә, сөйләгәнемчә инде башка җирдә сөйләгәнемчә хәзер түгел. Әнә шул байлардан алынган киемнәрне сата торган кибет булган. Монда шунда Гыйлемдар абый барып Зөһрә апага иң матур киемнәрне алып кайта торган булган. Шуннан Зөһрә апа әйтә, менә ди Мәскәүгә баргач, ул хатын-кызлар арасында эшләгән кеше бит инде, соңыннан әйтермен кайларда эшләгән. Зөһрә апа әйтә, барадыр инде Мәскәүгә ди, мин өстемдә иң яхшы туннар, иң яхшы кием салым буладыр иде. Шушы хатын-кызлар хәрәкәтенең күренекле җитәкчесе Александра Михайловна Калантай Зөһрә апаны бик яраткан. Зөһрә апа руслардан жаман белә бит инде, рус телендә бик иркен сөйләшә, укыганнан соң күпме әдәбият белә, тегеләр белән янәшә сөйләшерлек бөтен барлыгы бар инде. Калантай бик яраткан, шуннан миңа ди шалтыратадыр. Менә шундай киңәшмә була, син киләсеңме Зорышка дип киләдер иде. Мин шул сәгатьтә килеп җитүгә ди, Зорышка синең бу туныңны киеп рәхәтләнеп җөреп кайтыйм әле дип, минем тунымны киеп чыгып китәдер иде. Шуннан инде аның өстендә ди куян тегеннән, терисеннән тегелгән генә Александр Михайловнаның бар, аның миндә китабы бар, һәм шунда Зөһрә апа искә алган куян терисеннән тиккән ак туны бар карточкасында. Зөһрә апа әйтә, менә китә, менә поездга чыгып китәбез дигән минутта гына китереп бирәдер иде тунымны инде. Монда 19-нчы елны килә ул. 19 тормышка Гыйлемдар абый монда алданрак килә. Ул инде Зөһрә апаны бик каты сагынып китеп торгандыр. Зөһрә апа бит тиф белән авырый, менә шу гражданнар сугышында. Анда Троцкийның менә шулай итеп Петроград эшчеләрен аттыргач, теге капель отрядына каршы сугыша алмыйлар эшчеләр килгәченнән. Эшчеләр чыгалар, әмма капель ул бит инде теге регулярный армия дип әйтәләр мәле. Монда эшчеләр аларның ниләре юк, тәҗрибәләре юк сугышырга. Тегенең профессиональ армиясе килү белән позицияны ташлап качалар.
Şunda Trotskiy tizip koya. Ahırdan indi baribir kapitulyatsiyadan jibereler, indi kuvalar alar. Andan soň indi şu işçilerini bastırıp koya. Şu batalyon bulgandır, indi batalyon dep söyledi Zöhre apa. 10 kişini sanıy, 11-sini ata, özü ata. 10 kişini sanıy, 11-sini ata. Şu aytıp 41 kişini atkan. Şundan Zöhre apa aňyn ýogaltyp yığıla ol biçara. Şunda wagtlaryň kylagana ziýar. Hatın-kız aňyn ýogaltyp yığıla şuşy merhametsizlikden, şuşy kytışkyç görnüşden Zöhre apa. Andan soň Zöhre apa tif bilen agry başlaýar armiýada. Bu wagtda Tatarstanda da bilebiz biçin tarihten kytyrgan tif biten Russiýada Zöhre apaga da ýere ol. Şundan Galimdar abi anı bir baý kişilerge kirtip kaldyrawlany. Özüňiz bütün neseligiz, nesebigiz bilen jogap beresiz meniň turmuşy üçin diýip Zöhre apany kirtip urnaşdyryp kaldyra. Zöhre apa şularda awurtyp ýata hem tazara. Andan soň men sıramadım. Men sıramadım Zöhre apadan. Sırarga, men başıma da kilmegen sırarga kerek diýip. Mene şul nige ul kişiler bugülmede bulganlar ahyrı. Bugülmedeki baylarda kaldıra olany. Rus baylarında kaldıra iyi. Belkim Ruslar şanlıçılarak bulgandır bu vakitde. Belkim ansın bilmeyim. Nerse diýip aýtyrga da bilmeyim. Andy ni çıgarar halim jok, netije çıgarar halim jok. Şundan indi alar ilenişeler bit. Galimdar abi Kazan'a kele, ul Müslüman tege pehota askerlerinde, andan soň alaryň ştabynda işli başly bitdi. Galimdar abi bik talantly, bik köp bile turgan, andan soň şu gazetede O bitinde revolütsiýa kadar da revolüsioner bolup ýürgen kişi. Atakly revolüsioner dep ýazalar any. Revolüsiýa andan soň any şu revolüsiýa işçendigi üçin Vologdada sürgünge de jibereler. Bu birinçi Revolüsiýa kadar, Oktyabr revolüsiýasyna kadar dep aýtginde. Şunda ol birge otura Sovet hökümetiniň kurnukly işliklisi dep aýtginde, özü de revolüsioner kişi hisaplana bitinde. Molotov ul bit Kazanda okuyan kişi. Şular birge oturalar Vologdada, türmede. Andan soň alar dostlaşyp da kiteler. Meskowda indi köçüp Meskowga işli başlagaç. Alar indi birsine birsi konakda erişkenler eken. Yarar Zöhre apa menen Kazan'a kile. Alar ikisi bir wagtda kileler. Galimjan İbrahimov'nyň hatyny Mestur apa, alar bik dostlar bolarlar ikisi. Mestur apa Tatarstandan, İjbubi'den medrese bitirgen, andan gimnaziýa bitirgen kızı bitinde bilimde. Andan artyn Zöhre apa şuşy hökümet organlarynda işli başlaý. Megarif sistemasi boýunça ul sosial terbiýe. Mestur hanım bilen Galimjan efendi alar aýryşalarby we onary Alaryny aýtyp gidermen. Anda Mestur apa bilen Galimjan aýny Galimdar abi Lenin muzeýinde aýtgança ýaşy başlaýar. Galimjan İbrahim bilen Mestur apa Feyzullina alar Şihabettin Merzani ýurtunda. Ul wagtda Şihabettin Merzani'nin tuganlaryň Lenin ýurtunda birinçi aile ýaşaýar. Yok. Üzlerine ýaşaýlar. Zor kişi bitinde. Zor kişiler alaryň neleri işlegen urunları, zorlar içinde. Zöhre apa özü de Tatarstanyň hökümetiniň agzasy. Kançık mene qaraganlar alar bitinde üzeri gadi halktan çykkan kişiler ýordulardan hamlalar baylarga aýlanyp ketkenler bitinde zor ýurtda ýaşay başlaganlar matematikler alganlar elik baylarny alaryň bitinde alarga hökümet akçany ez bermegendir ul wagtda orunda işlegenlerge. Andan arson indi Galimdar abi da bit Müslüman pehota askerleriniň jitekçi urunda. Hazır açlyk ýylyna kelip jiten. Men singlim açlyk ýylynda Zöhre apa işli başly Megarif sistemasynda ul sosial terbiýe beru buleginiň jitekçisi bolar. Hazır Tatarstanda kytışkyç açlyk, ul açlygyň ni sebepleri çykkanyny bilebiz bitinde. Ul iýişdirилген açlyk Tatarstan hökümetine karşı. Mында bit Kazan gubernusy Tatarstan hökümeti iýişdirýär. Ülkesi de iýişdirila bitinde wagtda. Andan soň Çuvaş ülkesi de iýişdirila el wagtda respublika tugul. Alar bit Kazan gubernusyndan aýrylgan bolarlar bitinde ul wagtda aýrym ýaşay başlaýlar. Mene şul wagtda Kazan gubernusyna ni kadar nalog salgan bolarlar elik. Şunun kadar Tatarstan hökümetine nalog salına. Bu turda bütün sanları yazılgan.
Remzi Veliev'nin Özülgen Dua degen kitabında bik yaşı yazılgan. Ondan sonra bizim indi ulug galim bular ikisi de mine Endüstri Rizakoviç Tahirov da hem Remzi Veliyev da alar ulug galimlerimiz bizden alar ana ultima kirgenler yazganlar min özümün makalemne yazgan vakitte alarının kitaplarından alıp yazdım. Alarının kitaplarına tayanıp diye aytasım keleyinde. Mine şundan hazır ne başlana, açlık başlana. Zühre apanı bunda şul kadar kıtışkış açlık bula. Mine anı Zühre apa jalamışı siliyah midir indi singlim. Uramlarda, tıkırıklarda, vokzallarda, belki malar şehirden aşarga deyip rizq izlep kelgen kişiler bulganlardır. Singlim atlap yürürge de çiteni uzak uramlarda dey. Zühre apaga şuşu aç balalarını kıtkaru komissiyası tüzülgeç, anın jitekçisi itip koyalar. Aslında özünün yurtuna kirtip oşatmaganlarını özü bitinde oş oturbagan ol şurada. Min anın bilmeyin bütün yurtның bütünisinde birmegenlerdir alarga. Ul birgine bölmesi turunda silidiriye ul yurtның. Zühre apa şuşu aç balalarını kıtkaru komissiyasının jitekçisi. Minga hatta naganda birdiler. Kızım dip sileşediriye. Min tilese kimne dey. Balalarga dey. Nite yerdem etmeyen kişiye dey. Balalardan rizq urlagan kişilerini atıp öterirge benim hukukum var dey. Zühre apa. Utirmegen Allah'a şükür bir kişinde utirmegen. Ağın karab niçin hatın kız kişi atıp utirsen kişini alaygına asatqına nagan birgenler korkutkandır indi ol. Şundan soň Zühre apa ayta 291 balalarını kıtkaru punktu açkanlar. Hazır ul punktlarga aşkhana tüzügeçinden aňa bir savutsa da kerek. Şuşunda dey, aşkhanada dey, mine dey, 90 balaga bir kaşık hem bir telinke buldu dey, kaybirlerinde dey. Şulay tip mine şuşu ul vaqtta hatın kızlar iyişmaları tüzüle başlay. Bit 19. yılını Kazanda da iyiş avol. Tatar hatın kızları iyişmesi, Tatarstan hatın kızları, Tatar hatınlar gana tügül. Mine şul aç hatınlar, özleri aç geyince balalarını kıtkaru için başladılar. Indi hıcımne deyip ayta olun. Alarının da fidakarlıkları min sile bitire almayayım kızım deyip jılı silidiriye. Özlerinin ilerinden dap gelgenler tiginden de emid bu aç balalarını aşatı bir kal. Alar bit munçada yundurası bulgan. Aların tege sanitariye taleplerine getirip çistartası da bulgan. Bitten ayırası da bulgan. Ondan sonra indi poyizga da ezrek edem tüsüne kelgeçinden poyizga degenler indi ikişer işler 100 bala 15.000 balanı Kıtkara şolay tip Zühre apa 15.000 balanı cibere alar. Zühre hanımın özünün balaları bunu mu? Zühre apa tiften de avurayol biçare. Ondan arasın tege nida Trotski bilen bulgan hallerden sonra ul biknik avurayı anın bala niterge mümkünlüğü bulmayındı. Mene şolay tip Zühre apa Zühre apa işli hem minanı uylim kay vakitte Tatar balaların şuşu kadar kıtkarıga tırışıp yürüyü şamadım iken deyip. Nişleptir Zühre apany alalar bu işten 22. yılda cibereler anı nege Orta Aziyaga anda ilimdar nida kitken bula indi. Sultanoviç'ta deyip ettim ben ilimdar abida kitken bula o vakitte Bukhara'da işleyler alar. Zühre apany da Bukharaga cibereler. 22. yılının başıgına bula ol. Eminde bu Eyye nersege ilimdar abini cibergenlerdir. Ol bitinde çın koňuldan berilgen Sovet Wladystan şeyme. Belki bunda Ozandan çıqqanırak kişiler Mine nerse deyip aytsagiz da aytagi Zühre apa aytadiriye. Zühre apa üstünden şul kadar köp şikayetler, şul kadar köp anın üstünden yazılar bulgan. Bunun bütünüsün Vankova iştirgan. Mine eğer alsağız tarihte var, arşivlerde var. Bütün Rus hatınların jiyip Zühre apa üstünden ul kişiler arasında işli bilmey. Anın kişilerge niye yok? Münasebete eybet değil. Anın imiş nikako pathoda nitip yazganlar indi dokumentka. Eyye. Bilesiz mi? Sovet hükümeti mında Tatarstan Respublikası iş kaç. Bir köp mene Tataristan'da işlegen, Kazan Gubernisi'nde işlegen bir köp kişiler kitip ne baralar Tatarstan hükümetine işlesleri kelmey. Nina Andriyan Vankova'da 50 kim bulgan bulup Rostov-Don'a kitip bara bit. Mında bit olaylı hatın kızlar bölügünde işlegen bula, sekreter bulup. Kitip bara Rostov-Don'danın kiregi yok. Andan başka da kişiler elhamdülillah jitken. Mında kaytırga mecbur bula. Kaytırga mecbur bulan bu hazır iliki Zühre apa bu vakitte hatın kızlar Ülke Komitetinin hatın kızlar bölügün jitekli. Tiginin Zühre apa uruna işke kiresi kile.
Менә шул дануслар аркасында җибәрәләр. Аның кеше белән эшли белми ул. Фәлән тегән икән инде. Менә аның кешеләргә ни юк менә. Җитеп бетми аның кешеләр белән мөнәсәбәте югары дәрәҗәдә түгел. Иванкова җибәрә шуның өстеннән. Конкуренция була инде. Конкуренция, бик каты конкуренция була. Ә монда бит элек революцияга кадәр эшләгән рус хатыннар да күп була. Башка милләт халыклар да күп була. Бөтенесе җибәрәләр Зөһрә апаның өстеннән. Шулай итеп Зөһрә апа китәргә мәҗбүр була. Ул менә шушы каршылыкка чыдый алмый. Мондагы көрәш сеңлем, мондагы көрәш сөйләсәң көне буе сөйләргә була. Менә шушы шикаятлар белән без инде 30-нчы елларга кирип китәбез хәзер 1930-нчы Әйе, әйе. Гөлимдар Байымбетов бит инде 33-нчы елда аны нахакка гаепләп, кулга алалар, атып үтерәләр. Гыйлем, әйе. Гаиләнең менә шу язмышы менә шулай изелә. Гыйлемдар абыйның шул кадәр менә ул революциягә килеп кушылган татар халкы, бер Гыйлемдар абыйның гына түгел, шул кадәр ышанып килеп керәләр бит алар. Бу власть аларга ирек бирәчәк. Бу аларга үзләренең дәүләтчелеген торгызырга мөмкинлек бирәчәк. Шундый уй була бит алар. Шуннан алдану була билгеле. Алдану була. Менә шушы буларның өметләре җимерелә башлаганны сизәләр бит алар. Гыйлемдар абый да сизә. Шуннан Гыйлемдар абый монда Татарстанда күп кешеләр үзе белгән кешеләр белән сөйләшә башлыйлар. Бу гаделсезлекләрнең, буларның татарның аерым хөкүмәт, аерым дәүләтчелеге булмаслыгына бөтенләй өметләре üzелә аларның. Шуннан Гыйлемдар абый Мәскәүдә эшләгән вакытта ул үзе дә Мәскәүдә эшли Гыйлемдар абый менә шушы мөселман. Дәүләтчелек дип сез союзный республика күбрәк нәрсәне әйтәсез. Дәүләтчелек Татарстанның аерым ни дәүләте булыр дип, дәүләтчелек дип әйтәм инде мин аны. Дәүләт булмаган, дәүләтчелек дип язганга күрә генә. Мин аны дәүләт һәм дәүләтчелегеннән аермасын ятыма каршы белмим дә әле. Ну Татарстан дәүләте ишми. Ну автономия һәм союзный республика Әйе. дип тырышалар бит. Шул союздаш республикалар дәрәҗәсендә дип нитәләр бит инде. Шуннан Гыйлемдар абыйның аның менә шушы кадәр фаҗигасы башлана. Ул хәзер менә шушы яңа хакимияткә ышанмый. Аның ышанычы, өметләре сүнә. Әйе, хәзер Емельян Ярославский бар инде. Ярославский әнә Алласызлар җәмгыятенең башында торган кеше инде бу. Шуннан ни керә дә парт билетын тота да битенә бәрә. Ярославскийның синең белән бер партиядә дә торасым килми минем. Бу 30-нчы еллар була. 30-нчы еллар башы. Инде хәзер Совет хөкүмәте җиңсезланып динчеләрне кулга алган вакыт, хәзер инде байларның күбесен кулга алган вакыт, хәзер инде башлана теге репрессиялар, башланган вакыт бит инде. Бу парт билетны тотып бергән кеше ничек калдырсыннар партиядә? Аны партиягә чыгаралар һәм кулга да алалар сөрәп, Гыйлемдар абыйны. Гыйлемдар абый аның фаҗигасы тирән була инде. Зөһрә апа аны сөйләде инде. Менә шул Үземне шушы иптәше кулга алынгач, үзенә Зөһрә апа бу вакытта авырта. враг народа хатыны дип аны. Юк, бу вакытта Зөһрә апа авырта. Зөһрә апаның инде иләктән илиләр Зөһрә апаны. Әллә ничә мәртәбә чакыралар. Зөһрә апаның өстенә яга ялырлык бәласе булмый. Чөнки ул авырткан кийинчә кайта. Ул Бухарадан да авыртып кайта Зөһрә апа. Климат килешми аңа. Минең Гыйлемдар абыйның үзенә дә килешмәгәндер. Зөһрә апа 30-нчы ел, 24-нчы елдан 30-нчы елга кадәр авырый. Аның махсус ниләре бар, справкалары бар. Шуннан артын хәзер Зөһрә апа ялгыз гына кала. Бара үзен белгән кешеләр янына инде ул вакытта әйтеп торам. Вячеслав Михайлов инде хәзер зур урында эшли. Бара Зөһрә апа бөтен хәлне аңлата. Булар бит кунак. Молотовка бара аңлата. Молотов моны белә бит инде. Аңа җибәрәләр аны укырга. Марксизм-ленинизм, высший партийный школа марксизм-ленинизм факультетында укый Зөһрә апа. Ул анда менә партия тарафыннан чыгарылган газета журналларның редакторлары булырга хәзерләнә һәм шулай эшли башлый ул. Ленинградта укып кайта ул вакытта ул. Ленинградтан яңадан Мәскәүгә кайта. Мәскәүгә кайткач, аннан соң узакламый сугыш башлана. Сугыш вакытында метро вагоннарына төялеп аларны җибәрәләр Омскига. Зөһрә апаның шунда метро вагоннары салкын, кыш көне, шунда аягы да шияләнә сеңлем. Аның менә авырулар шуның белән ул бик каты теге тегендә монда барып җирлек булмый инде, аягы авырта башлый. Әнисе менә Уфада калган, алар Аның сеңлесе, алар үлгән була. Үлгән булалар һәм аның сеңлесе килеп Зөһрә апаларда торалар. Революциyadan соң үлгән булалар.
Revolüsiyadan soň, revolüsiyadan soň neçençi ýyllar eken sıramadım. Sıramadım. Zöhre apanyň siňilleri mine bularga kilip ýerdem tabalar. Ufada da alarga ýerdem edip turalar Zöhre apalar. Andan soň bir siňlisi Zöhre apanyň siňlisi organlarda işley başlay. Tege KGB organlarında işley başlay. Ol okugan kız bula ol. Şondan arşın Zöhre apa aýtas, meňe ýyly silýärdi. Zöhre apa siňlim diýdi, kömerge de barmadym diýdi. Çünki diýdi, ol diýdi bir ketilgen bolgan Galimdar Baýmbitowka. Ol gaýa bara, bütün nerse silýär, bütünisin şol silýäp bargan bolgan syňyndan bildim diýdi. Siňlisi, bir tugan siňlisi, Zöhre apanyň bir tugan siňlisi tupasy edip etken wagtda Galimdar Baýmbitowyň üstünden şpion etip biren kişi bolaýyn diýdi. Eleklep jürüşi alarnyň nerse diýip etdi turganlardyr indi bilmeýin. Ruslar seksot diýip etdiler indeýme. Şolay bolgan mene şol. Şondan soň ol siňlisi uzakdyrmaýanyn Zöhre apa kara onda aldanarak öle ol. Kiýewge çykkan bola ol. Anyň hatda di Kiýewde jünli kişi diýip selýärdir Zöhre apa. Alar Moskowda aralaşyp ýaşaganlar, emma şu siňlisiniň soňundan gyna bilgen. Zöhre apa çünki tege sekretny diýip aýtabys indi. Arhivler ýaşyryň arhivlerga goýalar any şunda da işleýär. Mene şu wagtda siňlisiniň kim ekenini bilip alawul. Zöhre apa eýe şol ýaşyryň arhivler bilen işleýär. Çünki anyň bilimi de ýeterlik bolganlygy da bar. Ekonomist bolup da işleýär. Anyň bilmegen nersesi bolmaýyndy, bilmegen sany izlip sagynadyr ýol tatar nine, Kazanny izlip sagynadyr. Kazanda bilgen kişilerini, bilgen tıkırıklaryny, uramlaryny, ol uramlaryny içi kızım andan soň menden Zöhre apa bik te sorady. Nige Kazanga al kızım meni özüni terbiýenge diýdi ol. Mene manysyň men jalgandam siňlim Zöhre apa diýdim. Min bir bölmede turam. Bir bölmeli kvartira ol Zöhre apa 16 metrle bir bölme. Min eniyim bar, menim ulum bar. Men aýtam, "Gaýa goýym Zöhre apa. Siz mene aýtam özüňizin kvartiraňyzda özüňiz ýaşap irengen, özüň üstüreňiz sizin. Emin sizden içikde terbiyelermen eken, gaýa goýarmyn eken. Eniň bilen de kelişir ýegelisiňdi. Ýok indi Zöhre apa sizin aýyrma bir köp. Menim eniyim awul hatyny, tatar hatyny sizin bilen revolüsiýa ýyllaryny urtaklap selişip oturalmas ol men aýtam. Sizin isteliklerini sileş almaz men aýtam. Siz okugan gazet jurnallaryny okumy biteli menim eniyim men aýtam. Menim eniyim bir geýlet kişi, emma sizin sileşirge urtak negiz bolmaz, temigiz bolmaz dedim men anga. Eger indi Zöhre apa özüniň kvartirasyny almaşdyryp Kazanga kilse, men ony ýanyna bar, mында Kazanga almaşdyryp gaçsa, men ony ýanyna bararym, men ony üst tuganym şekilli kararym. Ol iskitkiş kişi. Anyň mene şuşy kadar kişige ýerdemçilligi hem anyň fajigasy, özügine kalgany. Anyň bilen menim mene arhivda işlerge bardym indi men arhivga irte bilen kitesin içinde Irak Matveyskiy uram indi Moskownyň çitinde. Andan arşym men arhivga baram, kiş bilen arıp alıp gaýtam. Kızım şunda bargan sen eger ol menim başga jerde barganymda men ýalgyşgyna çykyndyrsam, anda menim Moskowga baryp turatam. Kişimde ýok indi. Men bir rahatlanıp ol özü aýtgaç, Zöhre apa aýtgaç men anda turdum. Kız eger ol menga bulaý diýdi. Eger başga jerge barsan kızım, men seňe ranjyrmyn, menim ranjygymdan korkarsyn jama diýdi. Aňa men tatar kızı bolup, Tatarstan wekili bolup, anyň ýanynda turgum zor rahatlyk bergendir diýip öýleýin men. Zor rahatly. Anyň bütün hyýalynda anyň aýaklary ortadyr. Aýtdym bit indi Moskowdan tege evakuasiýa bilen gitken wagtda aýaklaryň işte bit anyň çynap da aýaklary begalay ýugurip jirerlik tugul indi ol çykmaýdyr. Mene men anyň tatarynyň yaratkanyny birgine misal bilen söýdüm. Eger kerek bolmasa süýtüp atarsyz. Bir wagtny garym anyň kitap kibitiniň şkafynda tatar kitaplary bütün klassik ýazgyçlarybız bitinisinin eserleri bar. Emma mene şuşy üstki katyndagy böleginde akçalar ýata. Bir soňly akçalar, jubileyga çykkan akçalar ýata. Zöhre apa men aýtam, kitabyň şkafynda sizin tuzan bar, mene şol akçalaryňyz ýatkan jerde şol nini kitap şkafyny bir çistartyp alymy, tuzanlaryny sürtým ele. Iýe şol mene bulayp ýaşaw. Iýe şol sürtüriň boňa iýe. Men bitanda ol akçalar bit, jubileyni akçalar, istelikli akçalar bit ol. Şunu ýogaltsan Zöhre apa, urlasan diýip gine aýtdyň da diýip tigini kildirem. Urlasan diýip gine aýtdyň da akçany diýim. Şundan ikibizde kilebis indi. Şundan men bu kitaplar bütünisini tuzanlaryny sürtüp şol kadar çistartdym. Zöhre apa men aýtam, otur ýanyma.
Ülken kişi bitten ganişeginde upkala bulmay bitten otur yanıma akçanı sana balasın. Akçanı min aytam min sürtem. Sürtkeşine özün koyasın öz kolun bilen sanap. Şundan şunga kilişti ol rahmet olsun. İndi tile mena şuşunda benim iyimde nerse var şunu de nerse aşı sen gadi bulakka sıradı. O vakitte biz edebiyat bölüm bitirgen kişi şimdi min pedinsiyonin tıfayı nereden kitabı satuda yok o kitap. Zehra Pamineytem şu kiçkinegine ol bara şu şekilligine zenger tışlı tıfayı nereden kitabımında. Zehra Pamineytem şu kitabını birigiz min eğer mesagız deminde. Kızganmasagız deyim. İyi, mene bulay bir cevap bire. İyi şol. Alırıyın mene. Tıkfayı benden birdiler desin. Mene şayipsi yaşadır ya. Alırıyın buğay. Bu kitabının bilesin mi? Anı bir istelikle yazıp birgen. İstelikle yazıp birgen o kitabını. Enesin üstündedir ama şunun Kıtay servizi var şey. Şu şey servizin aldaki mene nersege ol. Min zaklami ulan bittiğinde. Zehra ben eytem o kadar yotsuzlukka var almayayım. Min eytem bir mesele zirmek ama şey servizde özünüzde kalsın cema dedim mina. Şundan minenden kaysadır kitabını sıradım. Barsıza şesti degen naroda. Sen kızım kalsın indi. Şunu minga ciberdi Zehra'nın kurşusu ul bari biz sileşip oturgan vakitte mina. Tegi oktuçu hatın Yahuda boğa indi. Şul Yahuda hatın minga cibergeni Zehra'nın şul barsıza şesti naroda diyen kitabın cibergeni. Mina şundi kızık. Mina şuay kızık itip sileşer. Şul kadar uz itip sileşedir yo. Kuruk miçin nersek dersek ise ama anın birgine sözü de bızık söz, naçar söz tögüli. Saf Tatar dili. Saf Tatar dili. Aralaşkan kişileri de bitti. Tatar katınları. Tuktamışıva. Andan arsun mene bu ninin kızın biledir yol. Gıbaydullah bubinin kızı, Abdullah bubinin kızı Galiyapa o vakitte Meskev'de okugan. Onu da biledir yol. Onu da biledir yol. Ondan sonra Meskev'de okugan Tatar katınlarının bir köpsün biledir yol. Mene şu Zehrapa şu uzi yaşayan kazan tırmışı bile yaşarga tırışadır ye. Eytem bit mene kabatla beytem. Gazet jurnallar bütün Tatarını kaybetsinler. Şeyhzade babiş anga bağışlap şiir yazgan iken. Mene ansıtırda aytmayın. Aytırgan ıtkamın eye. Şundan Şeyhzade babiş bilen tanış bulganlar alar. Mene şu училищеде okugan vakitte tanış buldum iken. Kızı. Galiye medresesi korşusunda edebi müzikal kişilerge. Mene vaklap singlim mene dersingen aytgan vakitte bütün isin turunda da vaklap söyleşirge Zehrapa bilen vakit bulmaydı dedi. Tutaşlarga İyi, mene şu şiiri turunda söyledi de Zehrapa. Bab işte mene de ayrım kızlarga de şu aytıp şiirler bakışın. Emine minga bakışlanan şiiri deyip pursat tulanı. Annan arsun Zehrapa kiyimlerigiz vikmatör. Kızım mene falan kulmetni kiyip karalı. Zehrapa men aytam andı minik nişep kiyip Zehrapa'nın kulmekleri mattur bittiğinde birisinden birseyme. Nişep min Zehrapa'nın kulmeklerini kiyip karayım deminden de. O kadar yatsızlıkka barga avul kızı bulsam da yok içindi. Allah'a şükür. Eyde minga birip ciberesi kilemine. Ul kulmek mattur bulup minga jarasa minga Zehrapa yok inde yok zin harışı min aytam mini ongaysıga kaldırmağı zin. Zehrapa bağırım deyip minanga bir gil bağırım deyip ul meyan kızım deyip de şadir mine şu ay ul bit personal ni pensioner. Персональный союзное значение. Союз күләмендәге персональный пенсионер. 110 сом пенсияладыр ул вакытта бик күп ишин ул. Минем зарплатам 80 тәңкә ул вакытта. Шунда Зөһрәпәгә киләдер Кремльдән паёк. Менә шул паёкны аның энесе алып киләдер. Теге сеңлесенең улы инде бу. Әйе, менә шул паёктан Зөһрәпә гел күршесенә өлеш чыгарадыр. Bu bit singlim saranlık belgesi değil. Bu aktığın bilen buluşu degen söz. Kanagat edimi son 20. asır ahırında mene Tatar kadın kızları indi köplep işke çıkanlar bitinde hukuklары da bir tegisi kebek baxetli bulganlar mı son? Zehrapa'nı Kazanını sağınıp yaşasa da Tatar halkını sağınıp yaşasa da hazırki mene özünün zamanına göre tırmıştan bir kök riza bulgandır deyip ayta almayım singlim. Senin irini atıp bitirsinler. Senin bilen birge soğuşup yürgen kişilerini atıp bitirsinler. Represiyaçılarında ul özüde kan kaltırıp yaşayan. Ul nerseden riza bulsun singlim. Zehrapa'nı bir çıkan meseleler bir kubiyan singlim. Tataristan'da haller boyunca. Ul bitinisine riza bulup şul kirek deyip yaşamadı. Bik bir çıladır yıl Tatar kişiler için, Tatar halkı için. Mine şulay deyip neytalan minanı. Hazır rahmet. Sizge.
Шешекти sizga bo'lak deb olgan Emina. Rahmat singlim.